Фәтки Урнаш Кырбекшик авылында туып үскән инде ул. Әтисе Мөхәммәд Закир хаким улы имам хәзрәт булган. Әтисе дә, бабасы да, бабасының әтисе дә имам хәзрәтләр булганнар. Безнең авылда. Безнең Кырбекшик авылы 1647 елда нигезләнгән. Служили татарлар нигезләгән авылда. Егермелек ир заты нигезләнгән. Шулар арасында Бурнашка кагылышлы кеше дә килгән була. Асыларның китапка кертмәдем билгеле. Ничек дип шушы еллардан бирле фамилия белән дигән сакланган микән дигән фикерләр дә бар инде булса. Фәтки Бурнаш белән безнең авыл язучысы, драматургы, күренекле драматург булган инде. Мин үзем язучы буларак Казакстандан бер уңайдан авыл тарихын язган, язу уңайында инде архив материаллары белән дә танышырга туры килде һәм аның әнисе ягыннан да, әтисе ягыннан да бабаларын Фәтки Бурнашка 6-7 буын була инде. Безнең заманга килгәнчән 11 буынга кадәр эзләп таптым мин аларны. Фәтки Бурнаш үзенең яшәеш дәвамында Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укыган. Шунда үзенең әнисе белән укыган Вафа Бурнаш белән. Аннан соң инде менә Тукайга карата Сүрәсен митинг үткәрә ул мәдрәсәдә, шуннан соң аны мәдрәсәдән куаларда инде. Ул учительский семинар дип аталган, бетереп инде үзлегеннән өйрәнеп бетереп укытучы таныклыга бар һәм укытып та йөри. Уннан сугыш революция башлана бит инде. Революция башлангастан инде Фәтки Бурнашны армиягә алалар. Әнисендә алар Фәтки Бурнашны армиягә алалар. Шуннан укытучы булгастан ул азат ителә хәрби хезмәттә. Һәм Симбирск губерниясендә газета чыгара башлый. Таң дигән газета чыгара инде анда. Аннан соң аны чакырып алалар Казанга. Кызыл Татарстан газетасының баш мөхәррире итте. Кремлевск урамында аларның редакциясе була инде, шунда тора ул, шунда эшли. Шунда Чаян журналында нигезли ул шул вакытта исемендә үзе уйлап чыгара, Чаян дигән исемне уйлап чыгара. Шулай итеп ул бик киң класслы итеп Казанга партиясында инде эшли, поэмалар яза, бик күп кенә шул яшьлек чагында инде siyasi материаллар дисеңме, драма әсәрләре көн сайын бирелгәндә сәхнәдә баралар. Көнтә ул вакытта итәле сәхнә әсәрләр язучы күп булмый. Бармак белән ясалар бу. Аның Таһир белән Зөфрә дигән драма әсәрендә иң төгәл эшләнгән әсәр дип санала татар әдәбиятында. Шулай итеп менә Фәтки Бурнаш үзенең хезмәте белән киң класслы эшләп атканда аны эзәрлекли башлыйлар. Халык арасында сүзләр ала, Мурза малай, фәлән дигән дип теге собрание булсынмы, ни булсынмы, аңа юктабар сүзләр әйтеп аны мыскыл итә алмалар булганнар. Шуннан инде ул аны ярдәм итә ул менә кемнәрне репрессия иткәннәр, шуларның семьяларына акча белән матди ярдәм күрсәтә. Шуннан соң аңа жалоб язып инде аны кулга алалар. Кулга алгачта инде аны репрессия менә Куйбышев өлкәсендәге лагерьда 10 елга хөкем ителгән була. Аннан соң лагерьда аны яңадан суит итеп, расстрел 42 елны атып үтерәләр. Ул шул эзәрлеклегә карамасаң да шул вакытта инде татар театрының директоры булып та эшләп ала.
Tatlı negizdatta da işli, yaşlar bilen köp işliyor, yaşlarga yardım ite, kitapların çıkara, yaşlarının yaş bardalaşlar diye kitaplar çıkar köp mene bizim zamanda. Ол да шулай kitaplar çıkara тұрған болады. Шулай ettirip, ondan sonra mene сугыш вакытында инде безнең авыл халкы белән бәйләнештә торган, авылга кайта торган булганнар, үзенең дуслары белән инде безнең Кайсар дигән авыл, урман бар, шунда чыгып алар ял итә торган булалар. Юлга буйларында инде булай җирегәннәр иде. Шулай ettirip безнең менә фәки урнашның нәселләрендән Шыбырдан, Әлише Шыбырданнан Мурза кызы әтисе кенәзләр токымына барып ташлар. Вәлид кәзирәт. Безнең авылда Вәлид кәзирәтне беләләр иде инде менә аларның шәҗәрәсен. Аннан соң менә буада сакланып калган була фәки урнашның абысының нәселләрендә анда киңрәк шәҗәрә сакланган була. Айт дигән кеше бар иде, аннан да Ayıp, ondan sonra tağın iki kişi yazılgan idi. İstərək, onlardan qayda ikənləri bilgili tügül idi. Yazılıb koyulan indi, şu babaylar vardı yazılgan idi. Ondan sonra ben arxivlərdən Ayıt'ın izləyib tapdım. Hem Ayıt'ın ətisi Bay Mühəmməd. Şulay ettirib, əlbəttəki istə yazılgan iki kişini benim informasiyalar var idi. Əli tutaştırıb koymadan bir təsirlər. İzlenip devam etti.